Исәнмесез, жұмға күн яңалыклары белән бүген сезне мин Роза Хабибуллин таныштырам. Иң элек бүгенге кайбер темалар турында. Мәскәү проспектының калган асфальт вагын зыярат юлларын ремонтлауга юнәлтәләр. Чаллыда онытылган чемодан аркасында транспорт хәрәкәте туктатылды. Полиция уяу булырга өнди. Батырларның батырына хаҗга юллама. Якшәмбедә мусульман яшьләре арасында көрәш турниры була. Мәскәү проспектын төзекләндерә башламадылар, ә инде асфальт вагын нәрсәгә тотачаклары билгеле. Аны поселокта һәм зираттагы юллар ремонтлаганда кулланачаклар. Бу хакта шәһәр советының даими комиссия утырышында хәбәр иттеләр. Асфальт вагын бирүләре турындагы хәбәр зират хезмәткәрләренә кичәгенә барып ирешкән. Әлегә бүләкнең күләме билгеле түгел. Зираттагы юлларда тирән чокырларны ямарга телиләр, әмма иң беренче чиратта яңа күмелгән Каберлекләр районындагы юлларны төзекләндерәчәкләр. Бу зиратның яңа өлешенә илтүче бердән-бер юл. Бирегә бетон плитәләр җәйгәннәр, әмма барыбер яз һәм көз айларында машиналарга үтеп керү җайсыз. Шуңа күрә автомобильләрне ярты юлда калдырырга туры килә. Мы начали давно уже хранить, второй год уже, там 4 гектара было земли, где-то, да. Там нормально еще у нас, года на 2-3 точно хватит еще за хранение. А дороги там? Ну, дороги самодельные, только сами что ли лепили. Дороги там есть, но не помешало бы асфальтной крошки. Төзекләндерү мөселман зиратында да уздырылачак. Хәзер хезмәткәрләр Мәскәү проспектында ремонт башланганын көтә. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Шәһәрдә агачларны кисү бара. Бу үзенә күрә чистарту эше. Ул ни өчен кирәк, безнең хәбәрчеләр белеште. Үшінші поликлиника янында хәзер менә шундый күренеш. Агачларны учреждение җитәкчелеге үзе кистергән. Халык билгеле инде мондай нәрсәгә битараф түгел. Бөтенесен түгел, беразын гына киселәр дә ярар иде, ди күпләр. Агачларны бик кисәргә тырышырга түгел. Бездә болай да экология ягыннан көчле теге начарлык. Заводлар бит күп. Бүген инде яшелләндерү хуҗалыгы эшчеләре урманны чистартырга киришкәннәр. Алар бараты кипкән авыру агачларны гына кисе. Тагын кешеләргә кымачалый торганнары, мисалга, тәрәзәгә тиеп торучы, көчле җилискәндә кеше өстенә аву ихтималы булганнары киселе. Безнең шәһәрдә агачларны кисү буенча махсус комиссия эшли. Махсус комиссияга гаризалар килә. Һәрбер гаризаларны без комиссиядә карыйбыз. Комиссия составында 11 кеше. Ел башыннан барлыгы 700 агач киселгән. Аларны шәһәрне төзекләндерүдә файдаланалар. Агач утыргычлар башка әйберләр ясыйлар. Ә көннәр җылытуга бер киселгән агач урынына 3 яңа агач утыртылачак. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр интернет челтәрендә социаль төркемнәрдә пассажир белән маршрут транспорты йөртүчесе арасында килеп чыккан низах турында фикер алыша. Вакыйга 6 апрельдә көндезге сагат 1ләр тирәсендә була. 51-нче комплекс тукталышында шофер йөрү бәясен түләргә кирәклеген искә төшергән. Пассажир исә җавап итеп пычак белән кадаган. 58 яшьлек маршрут транспортын йөртүче җәрәхәтләр белән хастаханәгә озатылган һәм аңа операция ясалган. Хәзер тикшерү бара. Петербургта булган хәлләрдән соң Чаллы полициясына шикле предметлар турында хәбәр итү очраклары ешайган. Соңгы 2 көн эчендә генә 3 шалтырату кабул иткәннәр. Мисал өчен, кичә кич Тынычлык һәм Яшьлек проспектлары арасында онытылган чемодан аркасында транспорт хәрәкәте туктатылды. Полиция тикшерелгән предметлар куркыныч тудырмый иде ди. Өстәвенә шикле предметларга юлыккан очракларда телефон аша хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итүне сорый. Нет, это незаведомо ложное сообщение о теракте. Дело в том, что человек, позвонив, он должен сначала представиться, назвать место, где он находится и где находится вот этот предмет, и описать внешний вид этого предмета. И дождаться по возможности приезда сотрудников полиции. 8 апрель шимбә көне Җиңү паркында Санкт-Петербургтагы теракт корбаннары истәлегенә митинг була. Аны әтиләр берлеге төбәк җәмәгать оешмасы үткәрә. Балаларыбызда башка милләт дин вәкилләренә карата ихтирам һәм сабырлык тәрбиялик дип өнди оештыручылар. Митинг көндезге сагат 12дә башлана. Приходите вместе с детьми. Пусть дети запомнят этот день. Пусть они помнят о том, что мир на самом деле не так небезопасен, и нужно соблюдать определенную осторожность, определенные правила. Нужно уважать и любить ближних. Татарстанда китапханәләргә йөрергә яратучылар бушлай бердәм укучы билеты алырга мөмкин. Бу персональ номерлы махсус карточка. Аны кулланучы республиканың барлык китапханәләре хезмәтеннән файдалана ала. Билет белән бергә kitap.tatar.ru сайтыннан логин һәм пароль, китапханәләрдәге Wi-Fi парольләре дә бирелә. Билетны Татарстанның барлык китапханәләрендә дә алырга мөмкин. Моның өчен паспорт кына кирәк.
Иртеге бүтін дүния бойлап бірдем диктант узачак. Тілні білу, дұрыс язу һәр кіші үшін мөһим. Акцияның мақсаты шул. Быйылғы текстны Россия язучысы Леонид Юзефович әзірләгән. Диктант бір юлы 69 илдә 734 шәһәрдә барачак. Безнең шәһәрдә ул педагогика университетында оештырыла. Һәм төп бинада төгәл көндезге сәгать 2-дә башлана. Шулы кешеләре бердәм диктантта катнашалармы һәм ни өчен без бүген урамда халык фикерен тыңладык. Әйе, катнашабыз. Үземне тикшерергә инде. Интернетта язырга туры килә. Хатасыз. Ике телдә белү бик кирәк. Урысча документлар тутырабыз. Бил катнаша алмыйм, икенче елга катнашырбыз Алла теләсә. Татарча да яхшы бил, русча да яхшы бил. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле яхшы тел. Бу якшәмбедә Чаллыда мусульман яшьләренең татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча 9-нчы бөтен Россия турниры була. Ул һәр елдагыча Витязь спорт комплексында үтәчәк. Ярышларга 100-гә якын спортчы килү көтелә. Көрәш 6, армрестлинг 3-нче үлчәү авырлыгында барачак. Җиңүчеләрне акчалата бүләкләр көтә. Ә суперприз Татарстан Диния нәзарәтеннән хаҗга юллама. Ул батыр калучылар арасында җирәбә салып уйнатыла. Турнир иртәнге сәгать 9-да башлана. Техник көлиятте мәктәп укучылары арасында волейбол ярышлары узды. Бу чара ел сайын уза. Элек катнашучы командалар саны 6 булса, хәзер 16 мәктәп катнаша. Бу елы турнир Олимпия системасы буенча үтте. Ярышлар двигательләр заводының беренче директоры көллияткә нигез салучы Виктор Поташов кубогына узды. Җитәкче үзе дә спортны яраткан, ярышларда катнашып беренче урыннар алган. Егетләрнең исә барысы да алды әле. Не первый год мы принимаем участие в этом турнире. Самим очень интересно поиграть, и весь этот турнир как бы отдохнуть от школы, это в первую очередь нам, выпускникам, и просто получить удовольствие от игры. Ярышлар көн дәвамында Олимпия системасы буенча узды. Әлеге система иң көчле команданы җиңүче итеп сайларга ярдәм итә. Ике команданың кайсысы оттыра, ул уже уеннан төшеп кала. Жеңгән команда үскә таба бар, үрмәле. Икенче пардан тоже. Мәсәлән, безнең бүген 16 команда, 16 команданың ул 8 пар. 8 парның 4 команда уже кайтып китә өйгә. Җиңүчеләр иң төп приз кубокка лаек булды. Турнир нәтиҗәләре буенча иң яхшы уенчыларны да билгеләделәр. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, алдагы еллар җылы булыр дип көтә, аларны күңелле һәм файдалы үткәрегез дигән теләктә мин сезнең белән саубуллашам. Исән-мин булыгыз.